Иртән торып, карыйм тәрәзәдән, кырау төшкән тирә-якларга. Чылбыр кебек тезелешеп кошлар, очып китә җылы якларга. Мин дә шулай очып китер идем, канатларым җилпеп кагынып. Язлар белән тагы кайтыр идем, туган якларымны сагынып. Очып китермен диеп хыялланам, әлдә Ходай канат бирмәгән. Шөкер итеп яшим язмышыма, миңа тагы нәрсә җитмәгән. Ходаемнан сорыйм, бу тормышта тыныч картлык бирсен иң элек. Бер көнлек ул байлык, саулык кирәк, һәрберегезгә телим исәнлек. Кадерле дусларым, бүген сезгә бер туган абыем Таһир Зөбәйдуллинның шигырен укып ишеттердем. Әгәр дә шигырь сезгә охшаса, әгәр дә минем укуым сезгә охшаса, YouTube каналына язылырга онытмагыз. Бик рәхмәтле булырмын сезгә. Хәерле сәгатьләр теләп калам.